театрының 20 еллык бәйрәм уңайы белән Казан дәүләт татар театры бинасында татар театрының 20 еллык бәйрәмен уздыру тантанасы үткәрелде. 28 гыйнвардагы бу тамашалы тантана татар театры тарихында беренче тарихи зур вакыйга булды. Бүтән дөнья тарафыннан танылган Станиславский, Мирхольд кебек һәм башка сәхнә каһарманнарыннан хусусый җибәрелгән телеграммалар бик күп булды. Шунда мин чыктым. Мин чыктым да Кәрим Тинчурилга мин бик ошадым инде. Бик гаҗәпкә ошадым инде. Минем мондый җырчыны күргәнем юк ди. Бездә мондый җырчылар юк ди. Ә мин әйтәм, музыка сәнгате, музыка теле бүтән халыкларга бер генә ди. Чөнки мин русларга да, полякларга да һәм хәтта инглизләргә дә татар көйләренең ошаганын. Алар да шулай куллар чәбәкләп тагын сорап алганын. Димәк, яратуларын. Димәк, музыканың теле бер генә. Шулай булгач, нигә безгә стиль саклыйм дип, татар көйләрен кырып квинталар, кварталар белән ярлы кичә куйдылар. Нигә безгә рәхәтләндереп, бүтән халыклар куллана торган яңгыраш белән, тулы, матур төз рәвештә, тулы гармониялар белән уйнамаска һәм җырламаска. Кинәт Такташның күзләре журналны күреп алды. Ул елмайды. Бу журнал Такташның ялга чыгар алдыннан соңгы тапкыр типографиягә машинкада басар өчен тапшырылган журнал иде. Эх, инекәш, ул журналны без үзебез чыгарабыз дип мактаныбрак куйды. Такташның сүзләрен ишеткән малай кинәт турайды да, зарланган тавыш белән: "Нишләп алай сез кеше алмый торган журнал чыгарасыз? Бер журнал, бер кызыгы да юк сезнең журналның." Bu şarkılar потому то, что сегодня мы узнали, это все поверхностно. Надо глубже изучать, глубже. Потому что это были не просто артисты, не просто режиссеры, это были личности. Личности. Бик күп режиссерлар, артистлар яхшы, но личностей очень мало. Нету личностей, понимаете? Я вам желаю успеха. Менә әлеге темада безнең бүген ачылды бит инде еллар кисеше, гасырлар авазы дип әйтергә була. Чөнки менә ул вакытта нинди шәхесләр иҗат иткән, хәзер яшьләребез безнең ниндидер үзенең фикерен әйтергә тели. Әлбәттә, алар инде тарихта из калдырырмы, ансы әле вакыт билгеләр дип уйлыйбыз шуңа күрә. Ләкин бүгенге көндә инде әлбәттә һәрбер шәхес дә, һәрбер яшь кеше дә үз сүзен әйтеп калырга тиеш. Без гомумән башта кичә әзерләй башлаганча, бу 26-нчы елга нәкъ килеп тукталганчы, без булай шурлап эшләмәкче идек. Менә 20-нчы еллар, мәсәлән, сугыш чоры, 60-нчы еллар, 80-нчы еллар һәм шушы чорларда яшьләр дә үзгәрә, иҗат әһелләре дә үзгәрә, стильләр дә үзгәрә, иҗат стильләре. Һәм менә шуларны алып, шулар белән эшләргә теләгән идек. Бәлки андый кичә дә булыр. Безгә менә бу ел инде шул 1926 кызык булды.